Сәлам дуслар, эфирда топ-клип тапшыруы. Сезнең SMS тавышларыгыз ярдәмендә билгеләнгән иң яхшы клипларның 10-лыгы. Мин Ранил Нуриев. Китап акыллылык, белем һәм илһам чыганагы. Вакыт узып, дөнья үзгәрүгә карамастан, китап мәңгелек булып кала. Иртәгә бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көне. Ә бүген безнең каршыда 10 җыр, 10 китап. Топ-клип хит парадының кагыйдәләре буенча без бүген бер клип белән саубуллашабыз. Бу китап иштәлеген сез тамашачылар инде беләсез. Min yaratam seni tормыш. Аяз күгін күрергә ди. Маңгай күзе биргән өчен, матурлыкны тоярга дип, күңел күзе биргән өчен. Маңгай күзе биргән өчен, матурлыкны тоярга дип, күңел күзе биргән өчен. Яхшы урын буш тормый диләр. Бу топ-клипта да искәрмә түгел. Ә хәзер сезгә апрель аеның соңгы премьерасын тәкъдим итәм. Топ-клип хит парадының чираттагы резиденты Фәйрүзә Загидуллинаның тормыш багажында бик күп укылган китаплар. Габдулла Тукайның Шүрәле һәм Су анасын яттан сөйли ала Фәйрүзә.
Бүген иң яхшы клиплар унлыгында Фәйрүзә Загидуллина һәм аның «Балам» дип яшисен җыры карыйбыз. Чираттагы җырчыны игълан иткәнче сезгә иртәгә узачак кастинг хакында исегезгә төшерәм.
TMTV каналы, Барс Медиа продюсерлык үзәге һәм Татар радиосы зур кастинг игълан итте. Сәгать 10-га Аутколга кил һәм тормышыңны үзгәрт. Тулырак мәгълүматны TMTV Online.ru сайтына кирип белә аласыз. Альбина Апанаева яңа китап язган һәм ул үзе өчен генә. Китап әни булу бәхте турында. Бу китап бары бер экземплярда һәм аның төп герое Альбинаның нәни кызы. Ә хәзер безнең барыбызның да бу китапның эчтәлеген белү мөмкинлеге бар. Игътибар экранга. Туган көн, бүләк бирә торган көн, матур сүзләр, зур теләкләр алып килә торган көн. Бәхетләр телим сиңа, шатлыклар телим сиңа. Минем һәрбер җан сулышым, һәр яңа көнем сиңа. Син минем матур кызым, син минем Реклама мине сездән, сезне яраткан җырчыларыгыздан аера. Аерылу озак булмас. TMTV каналында кыска гына реклама. Хискә бирелеп, ләззәтләнеп шигырь укучы гаилә булып чыкты Азат белән Алсу. Соңгы вакытта шаллы шагыйре Рәис Гимаддиновны ачкан алар үзләренә. Киләчәктә Алсу мөгаен әлеге шагыйрьнең сүзләрен дә көйгә салыр. Тик монысы инде бөтенләй башка тарих. Әлегә күгәрченем Гөлкәем клибын карыйбыз һәм аның өчен тавышлар юллыйбыз. Атлыйсың белеп кенә, матур иттереп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә. Күгәрчен Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Күгәрчен Гөлкәем, бәгыркәем,
тирен дәря күзләрең Балдан шикерден дә татлы сөям дигән сүзләрең Балдан шикерден дә татлы сөям дигән сүзләрең Күгәрченем гөлкәем гөлкәем бәгыркәем Сине уйлап көнем төнем эзләр үзәккәем Күгәрченем гөлкәем гөлкәем бәгыркәем Сине уйлап көнем төнем эзләр үзәккәем Күгәрченем гөлкәем Назлы яры син бит ул, бәхетләргә тиң бит ул Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек бит ул Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек бит ул Күгәрченем гөлкәем гөлкәем бәгыркәем Сине уйлап көнем төнем эзлә үзәккәем Күгәрченем гөлкәем гөлкәем бәгыркәем Сине уйлап көнем төнем эзлә үзәккәем Күгәрченем гөлкәем гөлкәем бәгыркәем Сине уйлап көнем төнем эзлә үзәккәем Сине уйлап көнем төнем эзлә үзәккәем Сине уйлап көнем төнем эзлә Дэн Браун «Ангелы и демоны», Элизабет Гилберт «Ешь, молись, люби», Хемингуэй «Старик и море», Мәдинә Маликова «Югалган якутлар» Бұлар барысы да Ләйсән Гимаеваның яраткан китаплары. Китап укырга яраткан гаиләнең бер генә кеше дә кызларына йоклар алдыннан әкият сөйләмичә узмый. Бигрәк тә Габдулла Тукай, Ринат Харис, Абдулла Алиш китапларын ошата кызлар. Ләйсән исә Зифа Кадырова китапларын укырга ярата. Электрон китапларга караганда кәгазь китапны тотып укуга ни җитә ди җырчы. Жанашым, ятыларга күз салма дия, үпкәләгән буласың. Әй җанкаем, жанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, әй жанашым, җанкаем син минем. Син кояшым, күңелемнең күгендә нинди бәхет ярый талдым Сине үземә Әй җанкаем, жанашымла Әллә ниләр уйлама Йолдыз күренәмен юл Якты кояш булганда Әй жанашым Кояшыл бер генә Рәхмәт елсын булганыңа Эзләп сөюләреңә Әй җанкаем, жанашымла Әллә ниләр уйлама Йолдыз күренәмен юл Якты кояш булганда Әй җанкаем, жанашымла Әллә ниләр уйлама Йолдыз күренәмен юл Якты кояш булганда Әй жанашым
Ey җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренемен ю, якты кояш булганда, эй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренемен ю, якты кояш булганда, эй җанашым. Клипларны үз урыннарына урнаштыра торгач, тапшыруның уртасына да килеп җиттек. Бик тиздән җиңүченең кем икәнен дә ачыклый алырбыз. Аныңча сезгә мәгълүмат җиткерәсем бар. Күп санлы тамашачылар соравы буенча, май аеннан топ клип хит-парады яңа вакытта чыга башлаячак. Хәзер һәр пәнҗешәмбе кичке 7-дә резидентларыбызның язмышы хәл ителәчәк. Онытмагыз, һәр пәнҗешәмбе кичке 7-дә без сездән килгән тавышларга нәтиҗә ясап, җиңүчене сайлыйбыз. Романтик рухтагы китаплар яратучы Лилия Гимадинованың яраткан язучылары Диана Гэблтон, Брент Джойс. Һәм ул аларның барлык китапларында укып чыккан. Электрон китапларны укыса да, кәгазь китапларны өстенрәк күрә. Алардан бит күз дә авыртмый дип өсти Лилия.
Бүгінгі топ клип тапшыруының икенче дуэтын каршы алыйк. Ул Мәскәүдән Диана һәм Эмиль. Диана Мәскәү дәүләт университеты каршында эшләүче колледжда белем ала. Ә Эмиль игътибар. Ул мөфти Равил хәзрәт Гайнетдинның ярдәмчесе. Аптырадыгызмы? Күптән түгел Мәскәүдә узган форумда да безнең резидентлар нәкъ менә топ клипта катнашучы дуэт белән чыгыш ясаган. Ә хәзер бу дуэтның күпме тавыш җыйганын үзегез күрерсез. Игътибар экраннарга. Син минем күңел кошым, моңлы бер сайрар кошым. Җырың яңгырый кич туйдырмый шуңа ямьле тормышым. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Син минем ышанышым, син минем таянышым. Иртәләрем шуңа нурлы, юк минем аянышым. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Күңелләргә җир керсен, йөрәкләрдә җилкенсен. Моң урасын бар дөньяны, киләчәккә дәрт бирсен. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Сез инде беренче, икенче, өченче урында кем икәнен күзаллый аласызмы? Тиздән белербез. Әлегә бездә реклама. Өченче урын. Сезнең санаулы тавышлар. Тик алар барында хәл итә. Бронза медален җиңүчесенә тапшырыйк. Китаплар укымаучы Нияз Сафиуллин Каблы Тукай иҗатыннан кызыклы шәкерт белән и туган тел шигырен генә яттан сөйли ала. Барлык буш вакытын Нияз музыкага багышлый һәм аның китабы, аның клибы. Ниязның иҗат җимешенә әйдәгез тагын бер кат күз салыйк, ошатсагыз, SMS юллагыз.
bulamı, tün bulamı, yolga çıkıp gitebіз. Nişe min şakrımlar ötüp, qabat qaytıp kerebiz, qabat qaytıp kerebiz. Yolda türlü haller bula, yağmurda, buranıda. Xaday zinhari sen yürüt, ve senin kulağına. Yolda türlü haller bula, yağmurda, buranıda. Xaday zinhari sen yürüt, ve senin kulağına. Yerik sak bulırga dırışık Bele qaza uğrab ötsün Yermike berede uzışıp Yermike berede uzışıp Yolda türlü haller bula Yağmurda buranıda Xaday zinhari sen yürüt Ve senin kulağına Yolda türlü haller bula Yağmurda buranıda Xaday zinhari sen yürüt Ve senin kulağına Her vakitte ayık baştan oturuyuk Keşi ömrü kıska bit olu zor kaygılar tudurmuyuk Zor kaygılar tudurmuyuk Yolda türlü haller bula Yağmurda buranıda Xaday zinhari sen yürüt Ve senin kulağına Yolda türlü haller bula Yağmurda buranıda Xaday zinhari sen yürüt Ve senin kulağına Xaday zinhari sen yürüt Ve senin kulağına Ve senin kulağına Яш һәм заманча Ансу һәм Элвин Грей төрле гаджетларга өстенлек бирә. Шуңа күрә аларның барлык китаплары шушы гаджетлар эчендә. Ә нәрсә? Бик уңайлы, артык күп урын алмый, аның каравы үзенә күпме мәгълүмат сыйдыра. Гастрольләрдә йөргәндә дә нәкъ менә шул электрон китаплар төшми аларның кулына. Kirpigingden güller tama Kursam yüreğim yana Senin güzellikini görüp sandıgaçlar soğuklana Hayli canaşım yaman su Güreşmegen şartlarda Kuzlerin gel yollardan da Kuzlerin gel yollardan da Sen yaşayan yollarda Kuzlerim geliyorlar tatta Kuzlerin gel yollardan da Sen yaşayan yollarda
Sen özak kilmi Mungsulatma köngülne Мәхәббәткә алып кергән син соң үзең түгелме Hayli canarşın yaman su Күрешмәгән чакларда Күзләрем гел юлларда Күзләрем гел юлларда Син яшәгән якларда Күзләрем гел юлларда Күзләрем гел юлларда Син яшәгән якларда Җиңү авыр түгел. Җиңүче статусын саклап калу күпкә авыррак. Беренче урын хуҗасы бүгенгә җиңел сулап, үзеннән канәгать кала ала. Тик бу бүгенгә генә. Чөнки тапшыру бетү белән яңа атна өчен тавыш бирү башлана. Бу хакта бераз соңрак. Әлегә әйдәгез лидер хакында сөйләшик. Топ клип хит парадының иң яшь резиденты Лия Шамсинның алда укыласы китаплары әле бик күп. Һәм бу яшь талант иясе безгә киләчәктә күп клиплар бүләк итәр дип ышанып калабыз. Җырчы кызыбыз Лия китапларын укый торсын, ә без аның клибын карыйк. Һәм SMS тавышларыбызны юллап дуслар. Dostları belleni yaşav yemli Dostları belleni көңелле Dostları bellen aralaşu Ozan aytağım merine Dostlarıma rahmet eytip Yarsı bedibe yürekler Bitmez rahatlık süngüme suyu Minnen sizge dilekler Dostlarıma rahmet eytip Yarsı bedibe yürekler Bitmez rahatlık süngüme suyu Minnen sizge dilekler Dostları yaktı yıldız Ay nurıday balkıysız Bu durmuşta şin kişisiz Şuna jengel atlıysız Dostlarıma rahmet eytip Yarsı bedibe yürekler Bitmez rahatlık süngüme suyu Minnen sizge dilekler Dostlarıma rahmet eytip Yarsı bedibe yürekler Bitmez rahatlık süngüme suyu Minnen sizge dilekler Жан дусларым тату яшик Әшуйны кулығызда Сау сәлемет яшәгіз Деп гүл шәшәм яллағызға Дусларыма рәхмәт әйтіп Ярсы бітібе yürekler Бітмәс шатық сүңіме сөйі Миннен сізге тілеклер Дусларыма рәхмәт әйтіп Ярсы бітібе yürekler Бітмәс шатық сүңіме сөйі Миннен сізге тілеклер
Дуслар, без бүген топ клип китабының бары 10 битен укыдык. Алда әле бик күп укыласы китаплар, тыңлыйсы җырлар, карыйсы клиплар һәм сезнең SMS тавышлар. 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, яраткан клибыгызның кодын язып SMS хәбәр җибәрегез. Яисә TMTV онлайн.ру сайтына кереп, тавыш бирегез. Сезнең белән булдым мин, Ранил Нуриев. Күрешербез. Пока.